хотим подарить вам на память с уважением и благодарностью за вашу работу. Спасибо большое. Райондаşыбыз Александр Афанасьев актив каләм тибрәтүчеләрдән хикәяләр, шигырьләр, җырлар язу өстенә гитарада матур итеп җырлый да. Иҗат җимешләрен туплап үз хисабына 4 китап нәшер итте. Бу көннәрдә ул Валентин Атласов белән бергә тормыштан хикәяләр һәм тарихлар дип исемләнгән китап бастырды. В своих рассказах Без негативны күрсәтмәдек, армия хезмәте турында җиңел укыла торган позитив рухтагы язмаларга өстенлек бирдек. Башта 1, аннан 2, аннан 3, аннан 4 китаплар басылды, ди Александр Афанасьев. Тормыштан хикәяләр һәм тарихлар дигән 5 китабында Валентин Атласовның «Мин ничек диңгезче булдым» дип исемләнгән кызыклы һәм мавыктыргыч хикәясе урын алган. Александр Николаевич Афанасьев миңа шалтыратты да. Иде күрешегә сөйләшәсе бар. Ул китап язам, 5 китабын чыгара инде ул и миңа дагы үземнең ничек син моряк булдың, ничек анда хезмәт иттең, алар турында ничек язасым килми мен. Диңгезче булу аның балачак хыялы була. Мин яздым дагы, инде аңа шалтыраттым, бирдек, аңа бик ошады. Аңа күрә бу үзенең китабында минем бер хикәя инде, мин ничек моряк булдым дигән. Ничек булдым мин, чөнки безнең авылда туып үскән инде без. Әти һәрвакыт сөйләйдер. Үзенең Румыниядә артиллерист булып служить иткәнен сугыш елларыннан соң безнең өлкән бер Кировоградта ракетчик булып служить итте, безнең уртанчыбыз служить итте Амурской областьта танкист булып. Мин инде военкоматта үзем сорадым флотка дип. Менә шулай итеп җибәрделәр флотка, Северный флотка эләктем. Северный флотта җиңел артиллерийский крейсер Александр Невский дигән крейсерда 3 ел хезмәт иттем. Шуның турында язылган иде бу китапта. Александр Афанасьев китапларында әнә шулай тормышчан итеп хәрбиләр, хезмәт итүчеләр турында хикәяләр урын алган. Рәзимә Кашапова, Лилия Казамарова, Зей хәбәрләре.